Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Иске Колатка районы Урта Терешка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Шемионова Рахилә Зиннәтовна каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны апасы Хашия, тормыш иптәше Шамил, сеңелләре Руфия, тормыш иптәше Гилман, сеңлесе Гөлфия, энесе Вилдан, Марат, тормыш иптәше Нәфисә, барчасы да бала оныклары белән кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Бер йодрыкка барлык бармак тыгыз килеш ничектер кәлсә, без дә әтиянинең гаиләдә балалары булып бердәм үстек. Бүгенге көндә дә бер-беребездән ерак яшәмибез. Иң якын, иң сабыр, иң дә йомшак күңелле бер туганыбыз бүген 70 яшьлек юбилеен каршылый. Әллә кыш фасылында тугангамы, аның эчке күңеле дә ап-пак ару, йөрәге җылы, рухы нык һәм көчле булды. Авыл мәктәбен тәмамлап, белемгә сусаган якыныбыз педагогия училищесында белем алды. Һөнәри юлын туган авылы Яңа Терешка мәктәбендә башлап, 40 ел намуслы килеш олы хәрефтән укытучы булып хезмәт итте. Рус теле һәм әдәбияты укытучысын ул укыткан һәр балада бүгенге көнгә кадәр җылы сүзләр белән генә телгә алалар. Шулай булмыйча, бар гомерен ул балаларга, аларга тәрбия һәм белем бирүгә багышлады. Көнме, аңа кем генә мөрәҗәгать итсә дә ул бер кайчанда ярдәм кирәк кешене кире кайтарып җибәрмәде. Кызганычка каршы, ялгыз канат какса да, гомердә ялгызлык хисе татымады диергә кирәк. Лайыклы ялга чыккач та ул укытуын дәвам итте. Бу юлы гарәп графикасы һәм дин кануннарын өйрәтүче мөгаллимә булып инде. Инде ул озак еллар динебезне куәтләп үстерүче буларак эшләп килә авылда. Бар гомере дә аның сыкланырлык. Без туганнарына килгәндә ул бик мәрхәмәтле җан кардәше, йөрәген дә өзеп бирергә хәзер булган якыныбыз. Безнең бала оныкларыбызны ул үзенекеләр сыман якын күрә. Һәр берсе өчен ут йотып, алар белән бергә шатланып, бергә кайгыларын кичерә. Бала оныкларыбыз да аны үз итеп яраталар. Аны кытларга керешер алдыннан башлап бар булуы өчен, безне берләштерә алырлык ягымлы кардәш булганы өчен рәхмәт укыйбыз. Язмыш кешене төрлечә сыный. Безнең якыныбыз, Аллага шөкер, бар сынауларында лаеклы килеш үтәп бара. Биргәненә шөкер кылып, югына уфтанмый матур гомер кичерә. Сиңа якыныбыз, юбилееңдә берне генә телибез. Ул да булса саулык, исәнлек, озын, гыйбадәтле гомер. Һәр вакыт сиңа ярдәмгә килерлек, авыр чагыңда терәк булырлык якыннарың барын онытма. Без сине барыбыз да бик кадерләп кенә яшибез. Атасы һәр таңың олы сөенешләр, ятасы һәр төнең җаныңа тынычлык алып килсен. Синең холкың күпләргә үрнәк, ягымлы елмаюың йөзеңне ташламасын. Бер нинди бәла-хазалар да яшәгән җиреңнең капкасын тапмасын. Булдыра алган кадәр бәхетле бул. Ни нәсебен һәммәсен дә сиңа татырга акыллыбыз. Бер туган кардәш җандылар, гел бәхетле булалар. Әгәр икән тормыш буйлап бердәм булып торалар. Шөкер Алла, без дә тату, тыйнак булып яшибез. Бәйрәмнәрне бергә үтеп, эшләрен дә эшлибез. Кайгы килсә уртаклашып, җилгә аны салабыз. Һәр вакытта туган исемен шөкер яклап калабыз. Бүген сеңелем, апабыз юбилеен каршылый. 70 яше тулды аның. Килдек бәйрәм аркылы. Кытлы булсын юбилеең, бәхетең артып торсын. Уңышларың тау-тау булып көн сайын калкып торсын. Хөрмәтле Рахилә Зиннәтовна, юбилеегез мөбарәк булсын. Якыннарыгыз соралуы буенча матур җыр да бүләккә юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Туган көнең тотлы булсын, ничә яшең тулса да, күңелләрең сагыш белән мөлдерәмә тулса да, әй гомернең узулары бер мизгел кебек кенә, шул мизгелгә сыйдырабыз гомерне ничек кенә.
яш истәлгән сайын, эх булмый калып яшьлектә, табып хәйләсен чайын. Әй гомернең узулары бер мизгел кебек кенә, шул мизгелгә сыйдырабыз гомерне ничек кенә. Әй гомернең узулары бер мизгел кебек кенә, шул мизгелгә сыйдырабыз гомерне ничек кенә. Гөл бәйләме кыш чагында, җаныңда назлар гына, киләчәгең алып килсен бәхетле язлар гына. Әй гомернең узулары бер мизгел кебек кенә, шул мизгелгә сыйдырабыз гомерне ничек кенә. Әй гомернең